Бала ул ак кагаз кебек. Аңа төрле нәрсә язарга мөмкин. Шуңа күрә яхшы тәрбияне дә, яман юлга илтүче бозык тәрбияне дә кабул итәргә мөмкин ул дип язган Ризаэтдин Фәхретдин. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта балаларга бары тик яхшы мөгамәләдә, якты уйда һәм изге теләктә булучы Казан шәһәренең 8нче гимназиясе укытучылары. Хәзер кызларның үзләре белән якыннан таныштырыйм әле. Birinci qonağımız okutu işleri boyunca direktör orunbasarı Albina Vaganova. İkinci oyunçumuz 8. gimnaziyada okutu işleri boyunca direktör orunbasarı Ayzira Karimullina. Hem indi üçüncü qatnaşuşumuz şulay okutu işleri boyunca direktör orunbasarı Aygül Hasanova. Kızlar hoş geləsiz. Başvatqış tapşırığını başlap jibəribіз sizin bilən. Şulayda oyununu başlağançı anan qağidələri bilə tanışıb getsək, onayrak həm dürüsürək bulur. Mənə bu ekranğa şaqmaqlar kelib шығар. Şaqmaqlarga 20 sıravının cevabı yaşırılgan. Sıravı əlbəttə mindən, cevabın min kütərmən sizdən. Hər bir dürüst cevap sizə 1 bal alıb gələcək. İxtibarlı bulığız, başvatqış oyununda qədətdə 1 ağır sırav kullanıla. Bu ağır sıravğa cevap tapqan oyuncu 2 bal iyəsi bulacaq. Əlbəttə, indi başvatqış oyunu bizning şul yağı biləndə bik özünçəlikli. Oyunda qatnaşqan hər bir oyuncu da bugün bik motor həm istəlikli bülək-bülək atıb gedədigən söz. Bu büləklərini bizə Tataristan Yanı Qasır Teleradio kompaniyası hazırladı. Həmin də əlbəttə oyunumuzun ən azağında ən көп bal jığan oyunçumuz başvatqış oyununun jеңүүчесе bulub tanıla. Həmin də əlbəttə oyunun qağidələri boyunca jеңүүчегә super oyun təqdim ediləcək. Əgər də siz super oyunda qatnaşırğa tilək bildirəsiz, həm super oyunda qatnaşıb bu super oyunun sıravına da dürüst etib cavab яңгыратасыз икән, Tataristan Yanı Qasır Teleradio kompaniyası tarafından әзерләнгән super бүләк автомобильне дә үзегезнең тарафларга җилдертеп алып кайтып китәсез дигән сүз. Менә шул. Başlап җибәрәбез oyunыбызны кызлар, димәк, беренче сорау өстән аска, икенче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бер мәкаль төшеп калган сүзне табарга кирәк. Менә шушындагы сүз. Шушы утта янмый, суда батмый торган хәзинә. Бу нәрсә? Эш кәсеп белән бәйле. Сез аны сойлап аласыз әле, менә барыбыз да сойлап алабыз бу Айзира. Һөнәр. Җавабыгыз дөрес, Айзира, бу балны тапшырабыз сезгә. Шушыннан сорау туа. Ни өчен нәкъ шушы һөнәр, кызлар? Ни өчен укытучы? Мин укытучы гаиләсендә туып үскән бала буларак, минем бик күп сорауларым тумады һөнәр сайлаган вакытта. Яшь бер вакытта булгандыр. Бу профессияны, бу һөнәрне сайлап карыйм икән, икенче һөнәрне сайлап карыйм икән дип. Ләкин 11нче сыйныфта мин инде педсоветта туып үскән бала буларак, үземнең һөнәремне, үземнең юлымны менә шушы укытучы һөнәре белән бәйләргә булдым. Беренче чиратта инде ул минем әнием белән әтием илһамландыргандыр. Чөнки кичкенә вакыттан мин аларның ничек дәрескә әзерләнгәннәрен күреп үстем. Әниемнең ничек дәрес әзерләгәннәрен, үй эше тикшергәннәрен, дәфтәр тикшергәннәрен күреп, алар белән илһамланып үстем. Аннан соң тагын өстенлегем бар. Әнием дә, әтием дә минем укытучыларым иде. Шуңа күрә өйдә дә, мәктәптә дә шул даирәдә үскәч, мин менә шушы һөнәрне сайларга булдым. Һәм инде бүгенге көндә үземнең һөнәремне сайлаганга үкенмим. Ләкин шунда әйтеп китәргә кирәк, укытучы гаиләсендә туып үссәм дә, беркайчан да әнием белән әтием, менә син укытучы гына булырга тиеш димәделәр. Менә бу күңелдә туган уй һәм инде күңелдә туган менә шундый ниндер максат һәм хыял булгандыр. Димәк, инде бернинди башка һөнәр сайлап алырга дигән хәтта теләк тумады. Теләк туды. 9-10 сыйныфларда укыган вакытта минем башыма бик күп кенә фикерләр килә иде. Ул химия укытучысы гына дигән фикер килми иде. Укытучы һөнәреннән кала мин тагын табиб булырга да хыяллана идем. Эндокринолог булырга хыяллана идем. Ләкин менә 11нче сыйныфта әйләнә тирәдәгеләрдә әйтә башладылар, синдә менә укытучы сыйфатлары бар дип. Һәм инде аннан соң мин инде укытырга яратам. Һәм укыткан вакытта мин тоям ниндер энергетика, бүтән төрле энергетика мине илһамландыра, мине тулыландыра торган. Һәм инде мин аны 11нче сыйныфта аңлап алдым.
Һәм 4 университетка кергәч, инде сәләт дөньясына килеп кергәч, сәләттә балалар белән эшли торгач, аны чыннан да менә минем хыялым икәнен аңладым. Монда инде тәгаен. Сез аңладыгыз, менә шушы мин үз урынымда дип. Үзегез кайсы яктан таныштырып китегез? Мин үзем Балык бистәсеннән, мин үзем Балык бистәсенең Балташ авылыннан. Балташ авылыннан. Димәк, Балык бистәсенә, Балташ авылына гаиләгә күп сәламнәрне җибәреп калырга бик зур мөмкинчелек бар шушы мизгелдә. Әйе, мин үземнең иң беренче чиратта үземне укыткан укытучыларыма, ул Балташ авылы мәктәбе укытучыларына һәм Күгәрчен мәктәбе укытучыларына үземнең зур сәламнәремне җиткерәм. Һәм инде авылдашларыма, якыннарыма, туганнарыма кайнар сәлам. Менә шулай. Зур рәхмәт. Кызлар, сезнең белән дә гәмәне дәвам итик инде, Альбина. Минем инде укытучы булу хыялы, ул балачак хыялы. Мин инде кичкенә вакыттан үземне белгәннән бирле коридор буйлап балаларны тутырып утыртадыр иде. Ул без элек торган фатирларда бәрәңге ящиклары буладыр коридорда. Бөтен буш балаларны утыртып, мин инде стена тутырып, кызыл кирпич белән язып белем бирәдер. Шуңа күрә мине инде бүтән һөнәрдә беркемдә күз алдына китерми иде. Шуңа күрә бу хыялым тормышка ашканга мин бик шатмын. 23 ел буе 8нче гимназиягә тугры булып эшлим. Һәм монда мин үстем. 18 яшымда укыта башладым. Һәм инде Аллага шөкер бүгенге көнгә хәтле балаларга белем бирү шатлыгы белән яшим. Үзегез кайсы яклардан? Мин үзем Казан кызы, әтием минем Петреш районы Чита авылыннан, әнием Биектау районыннан. Үзегез Казаннан? Әйе, үзем Казаннан. Чөнки әти-әнием Казанда эшли башлап, монда тормыш корганнар. Һәм инде әлеге көнгә хәтле Аллага шөкер матур итеп тормыш итеп яталар. Аларга да бик күп сәламнәремне җиткезәм. Олы рәхмәтем әти-әниемә Розалия белән Илсурга. Безне шундый тәрбияле балалар итеп энем белән үстергәннәр өчен, дөрес юлга этәреп җибәргәннәр өчен, дөрес тәрбия биргәннәр өчен һәм хәзерге көндә дә безгә маяк булып торганнар өчен мин аларга олы рәхмәтлемен. Һәм күп сәламнәр сезләргә кабул итеп алыгыз. Айгөл, сезнең белән инде дәвам итәбез әңгәмәбезне. Мәктәпкә килгәнчегә кадәр мин укытучы булмыйм дип яшәгән кеше. Аяк терәп, якында бар мин укытучы эшенә дип. Ни өчен дигәндә менә кичкенәдән укытучылар әниләргә дә әйтеп килә иде, куеп куйган укытучы кызың, укытучы һөнәр үстерергә кирәк дип. Мин инде миннән укытучы килеп чыкмый. Мин балалар белән эшли алмыйм дип шулай итеп соңгы көнгә хәтле үз сүземдә йөрдем. Ләкин университетта укыганда без инде практикаларга йөргән вакытта мәктәптә укучылар белән эшләү миңа ошап китте. Ничектер мин балалардан башка эшләүне күз алдына да китерә алмыйм. 10 ел инде мин мәктәптә эшлим. Бу һөнәрне дөрес сайлаган дип уйлыйм. Сез кайсы яклардан булдыгыз? Киров өлкәсе, Нократ районы, Искепнәгәр авылыннан. Кызлар, уңышларга теләгезгә, алдагы эшләрегездә укытучы эше шуннан да катлаулы да, әйткәнемчә мактаулы да, бар тик уңышлар гына насыйп булсын сезгә. Алга барабыз чираттагы сорау өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Табигый фәннәрнең берсе. Айгөл? Химия. Әйе, җавап бирәс, Айгөл, җавап бирәс монда. Химия. Ни өчен химия? Мәсәлән, мин яшерен батырын түгелдер, өсен әйтеп сөйләшик, тамашачылар өчен дә, бәлки инде яңалык та түгелдер. Беренче һөнәрем буенча мин дә укытучы кеше, Арча педагогия көллиятендә белем алган идем. Мин башлангыч класслар һәм өстәмә белгечлек буенча информатика укытучысы буларак белем алдым. Менә химия фәнен мин күз алдына китерәм дә. Мин Гомумән бик аңлап бетерә торган фәнем булып чыкмады ул минем, кызганыч. Айзирә, ничек аңлап бетерәсез ул фәнне? Мин үземнең тормышым буенча, үземнең характерым буенча, мин структураны ярата торган кеше. Миңа структура, логика һәм инде ниндер тәртип, алар барысы да минеке. Әмма химия ул башка менә шундый фәннәрдән аермалы буларак, анда бар логика, анда бар структура, һәм анда бөтен нәрсә дә барлык
материаллар да алар билгеле бер тәртипкә салынган. Менделеев таблицасын белсәң, анда инде ярты химияны өйрәнергә була. Һәм инде миңа тагын шунысы, химиядә анда материал менә ул кирпич белән салынган өй кебек бара. Чөнки әгәр дә синең нигезең булмаса, әгәр дә син беренче, икенче теманы аңламасаң, син башка темаларны аңламыйсың. Бу инде беренче сәбәп. Икенче сәбәп ул миңа химиягә мәхәббәтне, ул минем ике укытучым, ике остазым, алар миңа химиягә мәхәббәтне тоттырганнардыр. Берсе аның әниемнең сеңлесе, Рәмзия Искаковна, ул шулай ук миндә 3 ел химия укытты. Һәм инде аның менә шундый янган күзләре белән укытуы, ул шулай ук мине илһамландыра иде. Икенче остазым, ул минем бабамның сеңлесе, София Хасановна, урыны җәннәттә булсын бүгенге көндә. 11-нче сыйныфта укыган вакытта минем көн тәртибем кызык иде. Шимбә көнне сәгать 2-дә дәресләр бетә. Сәгать 3-тә без София апа белән без химияны өйрәнә башлыйбыз. Көне буе менә шул көннең икенче дәвамында без химия өйрәнәбез. Һәм инде якшәмбе бу 11-нче сыйныф буе барды. Мин аңа карап тора идем. Ничек армия икән бу дип. Һәм инде бүгенге көндә менә мин үземнең миссиям дип саныйм, аның биргән белемен үземнең балаларыма җиткерү һәм инде минем шулай хыялым аның кебек менә шундый шәхес булу. Чөнки менә шундый шәхесләр янәшәсендә үскәч, чыннан да аңлыйсың, синдә менә шундый булырга тиеш, ул синең миссия кебек. Менә инде иң төп сәбәпләр шулардыр. Ничек армия икән бу дип әйтүгез, менә бу чиракта мин дә шуны уйлап торам. Мен әйтәм, кайчаннан бирле сөйләп бит инде бу химия. Ничек армия икән бу? Табып алдың син ике буш колак. Сөйләсәң мин авызымны ачып тыңлыйм да тыңлыйм. Менә бу нәкъ шулай булып чыккандыр да. Шуңа күрә буш колак тапкан да инде ул рәхәт сөйләгән. Сез аны бик матур итеп кабул иткәнсез һәм үзегезгә сеңдергәнсез. Шуннан да химия укытучыларына гомер сокландым мин. Бүгенге тапшыруда соклануым дәвам итә. Сезгә карата башка әйтер фикерем юк. Соклангыч, афәрин генә. Яхшы кызлар, барабыз алга таба. Чираттагы сорау сулдан уңга 5-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Хатын кыз исеме. Айзира? Айгөл. Гаҗәп. Ләкин җавап дөрес. Айзира бер бал сезгә. Мәктәпкә килеп беренче укыткан көннәрегезне, беренче дәресләрегезне хәтерлисезме? Ничегрәк? Айгөл әйдә. Сез инде бигрәк тә укытучы булырга хыялламаган кеше буларак. Ничегрәк булды бу? Без бит инде рус гимназиясендә эшлибез. Мин инде теге татар теле укытырга дип килдем. Хәзер дә хәтерлим, ул 4-нче А сыйныф иде ул көнне. Кирдем беренче дәрескә, үзем дә курка гына кирдем дә киттем, татарча бер сүз русча кыстырмыйча сөйләп. Әдәбиятчан. Әйе. Bir zaman qarım, bütün bağlarının күзләре шар булып, миңа карап утыралар. Мин дә инде мәйтәм, берәр ничек булай киендем икән дип тә карадым. Инде мәйтәм, сүзләремне дөрес әйтмим икән дип тә бүтән уйларым китте инде башымнан. Аннан бер куюрагы дип әйтим соң, мы ничего не понимаем диделәр. Аннан гына инде теге аңлаштым, теге рус балалары белән башка төрлерәк эшләргә кирәк дип инде. Шундыктан истә калган. Күңелгә кирип калган инде бу мизгел. Ярар, яхшы, 10 ел эшлим дидегез, шулай битме? Görkem, Альбина ханым. Мин инде практика узган вакытта ук мәктәптә эшләп калдым. Һәм 2000 елны шулай итеп мин апрель айы вакытында эшкә урнашып калдым. Шул вакытта миңа 7-нче сыйныфларны бирделәр. Үзем әле 17 яшь кенә, педколледжда сезнең кебек укыган вакытларым. Шулай итеп 17 яшь кыз буларак, мин инде 14 яшьлек балаларга белем бирә башладым. Әлбәттә, бик шитене баштарак, чөнки ул инде балаларны яшь-үсмер вакытлар бик авыр чор. Һәм инде менә шушы авырлыкларны җиңеп чыгып, әлегә көнгә кадәр шуңа күрә генә эшлимдер дип уйлыйм. Чөнки башта җиңел булса, аннары инде авырлыкларны җиңеп чыгып булмас иде. Һәм менә ул сыйныфларымны мин әлегә хәтерлим, без инде алар белән гаиләләр белән дә дус. Алар инде үзләре гаиләдә иратлар, үзләренең кызлары, уллары бар. Инде аларның балалары миндә укый 1-нче сыйныфка киләләр. Һәм инде бу бик сөендерә. Әлбәттә. Алар инде шатланып искә алганнары өчен мин аларга мең рәхмәтлемен. 23 ел хезмәт итәсез. Гомер узганда киткән, әле алга таба эшлисе дә эшлисе. Эшләргә насыйп булсын да. Яхшы, рәхмәт. Айзира, сезнең ничә булды инде? Минем быел 4-нче елым. Новичок әле. Шуңа күрә бик канатлана әле ул.
Дүртенче генә ел булгач. Дүртенче генә елга. Юк, мин сезгә теләгем шул, 4 кенә түгел, хәтта 40 ел эшләгәннән соң да менә шушы илһамлану хисе, шушы дәртегез сүрелмәсен дип кенә телим. Барып алгата, Сулданонга 7-нче сан, 7 хәрефтән торган сүз, коллективның, оешманың башлыгы. Ул да булса, Альбина ханым? Җитәкче. Әлбәттә шулай, җитәкче. Җавабыгыз дөрес, тапшырабыз балны сезгә. Нишләп сез 3 урын басарсың бер мәктәптә шул чаклы зур Без әле мәктәп? сезне шаккап торабыз, Рафик. Әйдәгез. 9 урын басар. 9. Без әле монда 3тән берлеше генә килдек. Әйдәгез менә ныклабрак ашыйк әле бу теманы. Безнең директорыбыз Пичугина Марина Вавиловна, ул бик таләпчән, шулай ук бик тәҗрибәле һәм үз артыннан әйдәп бара торган җитәкче. Аның идеялары бик күп. Ул менә безнең мәктәпне, безнең 2 бинаны ул үз өстендә алып бара. Һәм әлбәттә ул идеялары белән безне дә алып бара. Һәм без инде аннан калыша алмыйбыз. 2 биналы мәктәп булга карап, без инде менә шулай башлангыч сыйныфлар безнең бер бинада укый, 5тән алып 11нче сыйныфка без төп бинада укыйбыз. 1800дән артык бала бездә. Шуңа күрә безнең урынбасарлар да күп. Һәрбере безнең үзебезнең юнәлеше бар. Без үз юнәлешебездә җавап тотабыз. Мин бөтен Россия контроль эшләре өчен җаваплы. ВПР менә алар хәзер башланды. Шулай ук дәрестән тыш шәллек буенча. Хәзер сез беләсез инде мәктәпләрнең үз сайтлары бар. Еду Татарруда. Менә ул сайтны алып баручы шулай ук мин. Мин аттестация өчен җаваплы, укытучыларның аттестация үтү процессы өчен 3 елга бер укытучылар алар курслар үтәләр. Ул белем бирү дәрәҗәсен үстерү курслары. Мин әлеге курсларны җитәклим. Балаларның туклану процессы өчен җавап бирәм. Һәм тагын информацион технологиялардан Serum, Код будущего кебек проектлар өчен дә мин җаваплы. Яхшы, күркәм, яхшы, Айгөл. Мин инде расписание өчен җавап бирәм. Мин расписание төзүче, һәм инде кайбер документ эшләре дә минем истә. Барабыз алга таба, чираттагы сорау Сулданонга 6-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Дәвам итәргә кирәк булыр, мин әйткән фикерне. Ләйлә Мәҗнүн, Галия Заһир, Адам белән Хава, Зөһрә янында Айгөл. Таһир. Таһир бар әлбәттә. Җавап дөрес, Таһир Зөһрә. Айгөл янәшәсендә кем бар икән? Минем Айзер янында кем янәшәмдә икән? Менә шуны беләсез инде хәзер. минем янәшәмдә берәү дә юк. Мин әлегә кәүдә түгел. Айгөл Туташ. Әйе. Тамашачылар, тыңлагыз, егетләр. Айзирә? Бүгенге көндә мин дә үземнең төп юнәлешемне әлегә эшкә юнәлткән. Шуңа күрә дә мин дә үзем генә. Яхшы, шулай ук әле безнең Айзирә Туташ. Әйе. Ах, җегетләрнең күзләре ут яна инде шул мезгелдә хәзер ут яналар. Яхшы, Альбина ханым. Мин тормыш иптәшем Радик, 2 кыз тәрбиялибез, Эльвина белән Раянаны. Аларга да мин бик күп сәламнарны җиткезәм, чөнки алар минем тормыш чыганагым. Без инде шул балалар дип яшибез, эшлибез, аларның киләчәге өчен тырышабыз. Менә шулай итеп матур итеп тормыш кырып ятабыз. Эй, шулай гына булсын инде, кызлар, sizгә дә менә шулай матур итеп тормыш корырга насыйп булсын. Шуңа күрә сез дөнья хәлен белеп булмый. Шуңа күрә дөнья хәлен белеп булмый, сез 8нче гимназиянең кайсы урамда урнашканын әйтеп куегыз әле. Җегетләр ишетеп Латыш укчылары. Латыш укчылары урамында урнашкан 8нче номерлы гимназиянең күркәм, гүзәл затлары Рәхим итегез, көтеп калабыз. 309 кабинет. Әйе, хәтта кабинетларының санына чаклы әйтәләр җегетләр. Күркәм кызлар бүген башлап тапшырында кунакта. Аларга алкышлар, без дәвам итәбез. Алга барабыз чираттагы сорау үстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль укыйм. Төшеп калган бер сүзне табырга кирәк булыр. Менә шушы кеше дип әйтик инде. Килбәтле булсын, сүзе ширбәтле булсын диләр. Мәкаль. Кем турында сүз бара, Альбина ханым? Килен. Менә бит. Гаиләлек кеше белә. Сүзе ширбәтле булсын, Альбина ханым, җавабыгыз дөрес әлбәттә.
киленнәр гадәттә уңган була бит инде. Мен карап торам, әле кызлар сез килен булмасагыз да, бик уңган икәнегез, чөнки бик матур күчтәнәчләр күренә сезнең каршыгызда. Безнең татар халкы ул бик кунакчыл, аш-суга бик оста халык. Шуңа күрә бүген дә сезнең тапшыруга татар халкының милли ризыгы булган гибәдияны алып килергә булдым. Әнием бисмиллалар укый пешерде бу гибәдияны. Рәхим итеп авыз итегез бу татлы ризыкны. Әниегезгә күп сәламнарны һәм рәхмәтләрне җиткереп калабыз башваткыч тапшыруыннан. Тәмле күчтәнәчтән авыз итәргә насыйп булсын. Барчабызга да бик зур рәхмәт. Дәвам итик әле. Айдыра. Мин дә әнием пешергән шәкшәкне сезгә алып килергә булдым. Рәхим итеп алыгыз. Кем пешерсә дә күңел җылысы салынган икәне күренеп тора. Бик гүзәл, бик матур килеп чыккан. Тәме инде һичшиксез авыздан солар китерә торгандыр. Шуңа күрә бик зур рәхмәтләрне җиткерәбез сезнең әниегезгә. Сәламнарны җибәреп калабыз балык бистәсе якларына. Бик рәхмәт. Айда. Мин эштән буш вакытта шигырьләр язам. Һәм инде шуңа сезгә бүләккә дип үземнең шигырь китапларымны алып килдем. Шулай ук мин менә шундый корзиналар тутырып, төрле бүләкләр ясарга яратам. Шуңа күрә сезгә дә күчтәнәч иттереп үземнең ясаган кичкенә генә күчтәнәчемне алып килдем. Җиләк җимешләр белән тулган корзин безнең бүген башваткыч тапшыруында кунакта Айгөл тарафыннан иҗат ителгән дип әйтик инде. Чыннан да бик матур бер иҗат. Җимеше килеп чыга. Кызлар, бик зур рәхмәтләрне җиткерәм сезгә. Шушы башваткыч тапшыруына күчтәнәч белән килгәнсез икән. Миннән дә булсын күчтәнәч, һәммә барчагызга да берәр бал тапшырам. Барабыз алга таба. Чираттагы сорау үстән аска. 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кара яки туш белән язу өчен нечкә, ярык очлы, ике кырые улак сыман булып эшләнгән корыч пластинка дигән сорауга җавапны яңгыратачак безнең Альбина ханым. Хәзер Каләм. Каләм җавабыбыз дөрес. Балны тапшырабыз сезгә. Гадәттә татар теле укытучылары шигырьләр язгалы бит инде. Әйе. Ой, шәп булыр. Шигырь алып килдем. Шигырь алып килде. Үзегез иҗат иткән. Ләкин үзем иҗат иткән түгел. Матур хыял, якты идеалларым, сиңа бәйле сигән мәктәбем. Онытылмаслык истәлекләр белән тулы минем күңел дәфтәрем. Олы бәхет, бөтен гомреңне яшь буынга бирү, багышлау, илең, халкың белән бергә атлау. Тормыш агышыннан калышмау, җиргә лаек итеп уллар, кызлар тәрбияләү, нинди куаныш, укытучы өчен моңардан да бармы икән олы юаныш. Афәрин. Гөлара Шәрипова иҗатыннан бик матур гына шигырь яңгырады, укытучыларга багышланган. Альбина ханым яңгыратты бу матур шигырьне. Әлбәттә, без дә үз чиратыбызда буш кул калмыйбыз, бер балны тапшырабыз. Яхшы кызлар шигырь дулкында тапшырабыз. Алга таба дәвам итәр чираттагы сорау сулдан уңга. 8нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Сулыш алу дигәнне аңлата. Бу сүз гарәпчәдән кергән сүз, бер сүз белән генә атыйбыз без аны. Балалар бик ярата торган тәнәфес. Шулайдыр. Барыбыз да ярата тәнәфесне. Җавабыгыз дөрес, балны тапшырабыз сезгә. Безнең инде музыкаль тәнәфесләр була, балалар биеп тә алалар. Шулай ук безнең коридорларыбызда балалар стел теннисы да уйный алалар. Шахмат стелләре бар, шахмат уйный алалар. Икенче этажда безнең китапханә. Бу инде безнең гадәти китапханә кебек түгел. Балалар китапны яздырмыйча гына алып, укып кире урынына куялар. Барабыз алга таба чираттагы сорау үстән аска. 9нчы сан 3 хәрефтән торган сүз. Сон. Сон. 5. Айзира. 5. 5. 5 санын барыбыз да ярата шул, Яратабыз. Әйе. Балаларны бик җылата торган икле билгеседер. Шул. Шулай. Икеле Без аны билгесе. куймаска тырышабыз, ләкин куярга да туры килә. Балны тапшырабыз сезгә. Балалар төрле бит инде, барыбыр да шулай бит. Гел 5ләгә генә укып, үзен укуга гына юнәлткән балалар булырга мөмкин. Шулай да менә ара-тирә икелесен дә, 3ле билгесен дә алып,
башка яктан талантлы булган. Менә кайсыдыр өлкәдә таланты нык ярылып яткан балалар да юк түгелдер. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Һәр бала да химияны аңлый торган бала булмый. Моны барыбер күрә белергә кирәк, аңлый белергә кирәк. Һәм инде мондый балалар белән без проект эшләр эшлибез. Менә соңгы проект өчен генә әйтеп китәм. Соңгы проект эше без укучым белән химик шигырьләр яздык. Һәм аны кичкенә генә җыентык итеп яклады. Мәктәп күләмендә бик яхшы чара уза, инде ул безнең традициягә әйләнеп китте. Без аны КТД дип атыйбыз, коллективно творческое дело, күмәк чара. Монда бөтен сыйныфларга бер темага төрле юнәлешләр буенча бирем бирелә. Һәм инде 10-15 минутта алар үзләренең иҗадилыгын күрсәтергә тиеш. Менә монда шундый балалар инде үзләрен ачалар. Һәм инде менә бу ел без разговор о важном дигән чара керә безнең. Ул класс сәгате понедельник көне беренче дәрестә уза. Һәм инде безнең быел битва хоров уза. Бик күңелле чаралар уза мәктәбебездә. Менә укытасы булмаса шушы чараларда катнашырга гына булса да барырмын мин. Килегез безгә. Килегез. Вокал турынлар бар. Булса гына да барып кайтып булмаса ахрысы. Бик рәхмәт чакырыгызга. Алга барабыз. Шираттагы сорау Сулданымга 10-нчы сан 6 хәреф. Беренче булып яңалыкка юл салучы. Беренче булып яңалыкка юл салучы. Балаларның коммунистик оешмасы члены бу кеше. Монда тагын бер шәхесне генә алганнар җавап итеп. Бәлки Альбина ханым сезгә тәтегәндәдер бу. Әйтеп карагыз. Пионер булдым инде мин. Пионер булса гына. Әйтәм бит. Әйтәм бит. Галстуклар тагып мәктәпкә йөргән вакытларым истә. Әйе. Һәм ул җавап дөрестә. Сезнең ул истә, җавап дөрестә, балы сезнеке дә. Дөрес, пионер. Хәзер инде бетте дип үкенсәк тә, барыбер да соңгы араларда шундый оешмалар булдыру ягы белән янып. Бар, ул бар. Российское движение школьников бар безнең менә. Ул бөтен РДШ дип атала, бөтен Россия күләмендә ул. Безнең гимназиябыз бик теләп катнаша һәм урыннарда яулап кайттылар. Мәктәп сайтында сез таныша аласыз. Мин куеп барам информацияны. Менә бит үз эшләрен матур итеп күрсәтә дә белүче мөгаллимнәр, укучылар 8-нче гимназия кызлары бездә. Ой, кызлар, менә шул арада без башлаткычның яртысын шишеп тә чыкканбыз бит. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясыйк та, әлегә кайсы уенчының күп бал җыганын игълан итеп куйымчы. 3 бал белән әле шул мәгънәсендә укытучы эшендә әллә ни зур тәҗрибә туплап өлгермәгән. Зирә Кәримуллина белән Айгөл Хәсәнова булыр. 3 бал. Һәм шуннан да инде сизелә. 23 ел ул инде үзен сиздерә, монда багаж да бар. Шуңа күрә әлегә 8 бал иясе Альбина ханым сез. Алга таба барабыз. Чираттагы сорау Сулданымга 11-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Хатын-кыз исеме. Җыр да бар хәтта, башкорт халык җыры ул. Флора Сөләйманова репертуарыннан синонимын әйтәм. Истәлек. Айзира? Хатирә. Әйе. Җавап дөрес. Хатирә. Айзира, бу бал сезнеке. Бер хатирә, әйткәнемчә инде практика вакытында мин үзебезнең Балташ районында практика уздым да, миңа тапшырдылар шулай 2нче классым. Анда 6 мала иде, бер кыз да юк. Миңа шул чаклы рәхәт булды, уртак тел табарга инде. Аларның үзләренең сыйныф җитәкчеләре Рәмзия ханым инде. Bir ay biz укыдык инде башлангыч дәресләр, анда бөтен фәндә укытасың бит инде. Һәм bir айдан соң мен әйтәм, балалар, шулай сезнең белән минем эшчәнлек тәмам, алга таба мин укырга китәм, Рәмзия ханымга калдырам дип, бер атна Рәмзия ханымны азаплаганнар бит булар. Безгә сез кирәк түгел, кайтарыгыз.
Қайтарығыз абыйны деп, шоңа көре Рәмзия ханым меңа қат-қат шалтыратып, теге қызық етіп сейді енді оланы, қызық мезгелері. Міне шундан соң, міне нешек олар яна қайтып ішесі келмесін, тісін шақырып тұрғанда. Чөнки балалар мәхәббәтне сизәләр алар. Мен һәр вакыт әйтергә яратам, балалар мәхәббәт индикаторлары дип. Балалар сизәләр, кайсы укытучы үзенең эшен ярата, кайсы укытучы барыбер эшкә караган шикелле генә карый, балалар тоялар барысында балаларны алдалап булмый. Шулай. Балаларны яратып эшләгәндә генә укытучы һөнәренең асылына ирешергә була торгандыр. Яхшы, барабыз алга таба чираттагы сорау устанасқа 13-нче сан 5 хәреф. Исемен белергә кирәк булыр. Бу шәхеснең Татарстанның халык артисты, композитор, дирижер, пианист. Айгөл. Салих. Нәқті шулай жауабыңыз дұрыс. Салих Сайдашев турында сіздара жауап дұрыс. Балалар белән шулай экскурсияларга, концертларга, тамашаларга йөрергә туры киләме? Бу практикада бармы сезнең? Әйе, бар. Еш йөрибез, әйе. Концертларга, театрларга, тамашаларга, шулай бит инде. Музейларга йөрибез. Университетларга барабыз бергә балалар белән Профориентация юнәлешендә. Шулай театрларда, концертларда бар. Андый мизгелләрдә бар. Без дә театр куябыз. Әйе, бөтен эшчәнлекнең бөтен ягыннан да сез катнашырга тырышасыз. Айгөл, шигырьләр иҗат иткәнегез турында әйтеп киттегез. Һәм инде әлбәттә мин инде шәхсән эстрада вәкиле буларак сезнең шайтты гына, байтак кына җырларыгыз, шигырьләрегез дип әйтик, җыр буларак таянгырый. Күңелең җыр көйләмәсә, монда шигырьләрне язып булмый. Мин кичкенәдән җырларга яратам. Җыр белән шөгыльләнмәсәм дә, мин барыбер төрле чараларда чакырган очракта мин инде һәр вакытта җырларга тырышам, чөнки минем күңелем җырлый. Без бүген бер җыр ишетә алырбыз микән сезнең тарафтан? Әлбәттә. Айгөл Хасанова мәйданыбызда, рәхмәт. Оныталмыйм, һаман исемдә, беренче тапкыр сиңа килгәнем. Балакайларым диеп яратып, укытучым назап эндәште. Ыңгырау, сыңгы ыңгырау, алай ул көтәмен сынау. Сау бул хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Ыңгырау, сыңгы ыңгырау, алай ул көтәмен сынау. Сау бул хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Газиз мәктәбем, изге кешеләр, ачтыгыз безгә бик күп серләрне. Әткәем, туган илем дип, өйрәтегез изге сүзләрне. Ыңгырау, сыңгы ыңгырау, алай ул көтәмен сынау. Сау бул хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Айгөлгә үзебез дә бер балны тапшырып куябыз. Җыр дулкынында дәвам итәбез алга таба сулдан уңга 17-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Күзге, кышкы, язгы. Азира? Каникул. Ие, җәйге дә була ул. Җавап дөрес. Бу балны тапшырабыз сезгә. Каникулны инде балалар түземсезлек белән көтәләр. Укытучылар өчен каникул нәрсә ул? Менә бу җәйге, көзгә, кышкы җәйге укытучылар өчен дә менә шуны сорарга телим дә инде. Ул сезнең өчен бер дә ял вакыты, каникул вакыты түгел бит инде. Юк. Эш программаларыбызны барлыйбыз. Һәм гомумән дәресләребезне кызыклы итәр өчен яңа информация эзләнәбез. Укытучы ял итәме соң берәр вакыттан? Җәйге каникулда ял итәбез. Сәяхәтләргә чыгабыз. Мин инде үзем 2нче белемем буенча география укытучысы. Шуңа күрә күргәнне балаларга сөйләр өчен мин инде сәяхәткә чыгам гаиләм белән. Менә җәмәгать, мин әйтеп узган теге авыр сорауга да килеп җиттек бит. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Әйткәнемчә, авыр сорауга җавап тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дидем. Сулдан уңга 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз булачак ул.
Кешеләргә һәм башка организмнарга хас була алган аң, тоемлау, уйлау, фикер йөртү һәм хәтер кебек феноменнар барлыкка килүенә мөмкинлек бирүче когнитив функциялар җыентыгы. Тамаша. Шынлыкта җәмәгать авыр сорау. Шын мәгънәсендә сорау бик авыр. Ләкин җавабы бик гади. Айзира. Сиземләү, тоемлау, сизем түгелме? Когнитив. Менә шушы сиземләүләр, тоемлаулар, уйлау, фикер йөртү, булар барысы да менә шушыңа кагыла инде. Менә шушында инде алар барысы да. Фикер. Так, дөрес булмады, Айгөл. Вакыты белән шуала инде ул, тамаша. Менә әле дә шуалып тора, менә укып торам мин аны. Шуала да китә. Зиһен. Айзира. Өлгермәде. Менә игътибарлы укытучы кешенең игътибарлы икәнен менә шушыннан аңларга була. Димәк, җавабны тагын бер кычкырып әйтегез әле. Зиһен. Зиһен. Җавап дөрес, 2 балл ясый Айзира. Кызлар, барабыз алга таба. Өстән аска 14нче сан 5 хәреф булыр. Бүтүннең, менә бүтүннең 4тән 1 өлеше атала Альбина ханым. Ширек. Ширек дип. Җавабыгыз дөрес, Альбина ханым, бу. Бал да сезнеке. Барык алга, чираттагы сорау өстән аска 12нче сан 3 хәреф. Күп сөйләшсәң, нәрсә тияр диләр әле, Айзира? Күз. Күз. Җавабыгыз дөрес, бал сезнеке. Алдагы сорау сулдан уңга 18нче сан 7 хәреф. Белем бирү. Альбина ханым. Укытучы. Тәрбияле. Бу да шунда. Мәктәп. Мәктәптә шунда. Альбина ханым. Мәгариф. Менә монсы инде тәгаен. Җавап дөрес булды. Мәгариф системасы дөрес. Бер балл. Альбина ханым. Менә мәгариф системасы тарафыннан укытучылар өчен нәрсәләр оештырыла, нинди мөмкинлекләр, нинди чаралар. Бигрәк тә безнең быел 2023 ел устазлар, укытучылар елы буларак та игълан ителде. Беренче эшләгән елны, хәзер ялгышмасам, әлеге грант инде юк. Наш новый учитель дип аталган грант бар иде. Әлеге грантта катнашып, мин җиңү яуладым. Һәм аннан соң укытучылар өчен профессиональ конкурслар үткәрелә. Узган ел шулай ук ел укытучысы конкурсында катнашып, яшь укытучылар арасында Совет районында беренче урын алып, Казан шәһәрендә районыбызның данын якладым. Менә шундый мөмкинлекләр, чөнки һәр грант, һәр профессиональ конкурс алар укытучы өчен үсеш. Айгөл Минебаевында грант аткан кеше яшь укытучы грантын, Айзира Фанисовында мин дә үз чиратымда остазлар грантын аткан кеше. Ел укытучысында катнашып, шулай ук районда беренче урын алып, үзебезнең шәһәребездә гимназиябызны яклаган вакытларым искә төшә. Анысы инде әзрәк иртәрәк. Айзира Фанисовна 16нчы елны катнаштым. Һәм укытучылар өчен бик күп мөмкинлекләр бар. Үзеңнең кешеңне жәлләмичә катнашырга гына кирәк. Менә әле 1-2 айлык кенә без Айзира Фанисовна белән республика дәврендә укытучылар өчен конференцияда катнашып, мин җиңүче булып, Айзира Фанисовна призер булды. Безнең мәктәп өчен бу бик зур дәрәҗә. Мин менә хәзер форсаттан файдаланып, үземнең укучыларымда әйтеп китәсем килә, чөнки бик янып торган йолдызларыбыз бар. Ул конференцияда катнашучы Айгөлем, Азалиям. Азалия әле безнең шигырьләр дә яза, Айгөл Минебаевның шигырьләрен шомарта. Шулай итеп, безнең төрле өлкәдә шундый балаларыбыз бар. Җырлаучы кызларыбыз, шулай ук Камилә, шулай ук Мукминова Айзилә, алар инде Казан сандугачында катнашып, безнең гимназияны таныталар бөтен республикага. Шуңа күрә шундый балаларыбыз булганда, без сөенеп, алга таба эшләргә үзебездә көч табабыз. Булып кына торсын. Әле менә 5нче класс балаларым да әкиятләр язып, 3нче урын яуладылар республика күләмендәге конференцияда. Шуңа сөенеп яшибез инде без, Рафил. Форсаттан файдаланып, мәгариф системасы министрга да зур сәламнәрне һәм зур рәхмәтләрне әйтеп китәргә кирәктер.
Совет районы җитәкчеләре Арсланова Эльмира Равильнага да, Ибатуллина Гүзәлия Гилязовнага, шулай ук безнең методистыбыз, мин инде татар теле юнәлешеннән әйтәм, Гизатуллина Әлфия Максумовнага, шулай ук без олы сәламнәребезне җибәреп калабыз. Башваткыч тапшыруыннан кызлардан сәламнәрне кабул итеп алдыгызлар. Чираттагы сорау Станаска 15-нче сан, 5 хәреф, дәрәҗә, игътибар, хөрмәт, тагын да бер сүз. Кадер. Кадер, җавап дөрес. Станаска 16-нчы сан, 5 хәреф. Тиз аңлаучан, зиһенле кешене тагын нинди диләр? Зирәк. Әйе шо. Нәкъ шулай диләр. Нәкъ шулай диләр Айзирә. Зирәк диләр, җавабы дөрес. Әйе. Бу мизгилләрдә мин инде сезгә тагын да бер мөрәҗәгать итәм. Шигырь тыңладык. Җыр тыңладык. Сез зирәк кыздан берәр нәрсә без ишетәбезме бүген? Суфия Мустафина шигырен сезгә тәкъдим итәсем килә. Без аны бик рәхәтләнеп тыңларбыз. Рәхим итегез. Ак кәгазьдәй сабый күңеленә яхшылыктан ырлык сала алсам, һәр баланың сизгер йөрәгенә яратырлык ачкыч таба алсам, кирәк чакта шагыйрь, артист булып, бала күңелләрен яуласам, сыйныфымда булган һәр баланың якын дусты булып кала алсам, балалар олыларны зурлап кешеләрне кеше итсәләр, үсеп җитеп, илгә хезмәт итеп туган җирне өзелеп сөйсәләр, менә шушы инде олы бәхет, язмышларның тәңгәл килеше. Әниемнән, әтиемнән алган һөнәремнең, хезмәтемнең хәләл җимеше. Бик матур шигырь. Әлбәттә, бүген сөйләшәбез укытучылар турында һәм әлбәттә, матур шигырь өчен зирәк кызга Айзирәгә тапшырабыз 1 балны. Сулдан уңга 20-нче сан 5 хәреф. Максат итеп куйган нәрсә. Менә берәр нәрсәне Теләк түгелме? Ничек? Теләк. Түгел дияс Түгел дип әйтмим инде, шулай дим. Шулай җавабы дөрес Айзер. Теләк. Без 20 сорауга җавапны таптык. Инде бүтән сорауларым сезгә юктар шикелле. Тамашачылар да инде көтеп утыра. Кайсы җиңде икән, ничә бал җыйдылар икән дип. Мин аны хәзер сезгә игълан итәм. 7 бал иясе Айгел Хасанова. 10 бал белән Айзира Каримуллина һәм Альбина Ваганова. Башваткычның кагыйдәләре буенча уенда җиңүче берәү генә булырга тиеш. Табышмак яңгыратачакбыз без хәзер. Энәсе бар, теге алмый. Альбина ханым? Кирпе? Җавап дөрес әлбәттә. Кирпе. Һәм уенның җиңүчесе 11 бал иясе Альбина Ваганова. Уеныбызның иң рәхәт, иң шәп һәм иң күңелле мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Мин сезне кичектермәстән чакырам. Бүләк киштәсеннән Айгел, рәхим итегез. Рәхим итегез әле, оттыргычка салып, оттырып карыйк. Ничәнче номерлы сан астына яшерелгән икән Айгелнең бүләге. Димәк, шар менеп китте. Һәм инде ул безнең килеп төшә. 4-нче санга. Менә шушы кәхвә тартыштан чыгарган кәхвәне ишә, яхшы расписаниеләр төзеп, укытучылар сөенә бу дәресләрне укытып, укучылар рәхмәт әйтә, ярый әле Айгел апа төзегән шундый әйбәт расписание дия. Гомумән, менә шушы бүләкнең куанычын күрергә насыйп булсын дип телим сезгә. Башваткыч тапшыруын һәм Татарстан Яңа гасыр телеканалын искә алырсыз, ярыймы расписание төзегәндә бүләк сезнең кулларга. Менә Үземнең әтиәниемә, үземнең алдашларыма, абыйыма, бөтен барлык туганнарыма кайнар сәламнәр җиткерәсем килә. Ай, рәхмәт. Рәхим итегез Айзира янәшәмә. Сезгә дигән шар да инде минем кулларымда. Шарыбыз менеп китте, һаман да шул якка бара әле. Һәм ул килеп төшә 6-нчы номерлы сан астына. Тормышта, көн күрештә бер урынын тапмый калмассыз дигән теләк белән бу бүләкне тапшырабыз сезгә. Котлыйбыз. Мин үземнең кайнар сәламнәремне һәм рәхмәтләремне иң беренче чиратта минем кадерле әтиемә һәм әниемә,
Һәм инде әлеге тапшыруны Иманым Камил караучы кадерле әбиемә, якыннарыма, туганнарыма, 8-нче гимназия коллективына һәм дә инде сезгә җиткерәм. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә. Һәм инде әлбәттә уеныбызның җиңүчесе Альбина ханым сезне чакырабыз янә шәмә рәхим итегез. Уенның җиңүчесенә инде шарлар аттырып тору каралмаган. Менә шушы махсус әзерләнгән бүләк үз пешергеч тапшырылачак сезнең кулларга. Котлыйбыз сезне җиңүегез белән. Һәм әлбәттә башваткыч тапшыруын Татарстан Яңа Гасыр телеканалын искә алырсыз бу җиһаздан кулланганда дигән теләк белән, өмет белән тапшырабыз сезнең кулларга. Котлыйбыз. Уенның кагыйдәләрен бер кат искә төшерәбез, шулай бит. Җиңүче сез. Сезнең кулларда бүләк. Тик шулай да җиңүчегә супер уен тәкъдим ителергә тиеш. Супер уенда шушы экранга кабаттан килеп чыгачак шакмаклар. Шакмакларга татар халык мәкале яшерелгән, бер мәкаль. Аның бер сүзе мәгълүм. Билгеле. Шушы билгеле сүз ярдәмендә 1 минут дәверендә сез бу мәкальне тәгаен төгәл дөрес итеп яңгыратып бирсәгез, менә шушы үз пешергечне, менә шушы автомобильнең багажнигына салып, менә шушына машинаны кабызып, сигналкаларын кышкыртып, җилдертеп чыгып китәчәксез һәм 8-нче гимназияның ишек төбенә, капка төбенә килеп туктаячаксыз. Минем сезгә тәкъдим. Тәкъдим бик мавыктыргыч, Бик мавыктыргыч. Ие. Шуңа күрә уңай җавап көтәм. Ләкин Рафил бик зур рәхмәт. Булганны шөкер итеп, истәлек итеп сездән бүләкне генә алып кайтып китәрмен. Машинам бар, Аллага шөкер, исән-сау йөрергә язсын. Шуңа күрә булганны шөкер итә белергә кирәк ди татар халкы. Нинди мәкаль эләгәсен белеп булмый. Шуңа күрә мин сезгә бик зур рәхмәтлемен. Бик күңелле тапшыру булды бүген. Бик истә кала торган тапшыру. Әле мондый чараларда катнашканым беренче тапкыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Без сезне зур җиңүегез белән котлыйбыз. Мин беренче рәхмәт сүзләремне кадерле әти-әниемә әйтәсем килә. Безне багып үстергәннәре өчен, дөрес тәрбия биргәннәре өчен. Шулай ук икенче әти-әнием Киров өлкәсендә яшәп ятучы әти-әниемә җиткезәсем килә. Ул инде минем кайнана белән кайнатам, әким белән Рәйсәгә. Шулай ук энем гаиләсенә, чөнки энем булуга карамастан ул миңа абыем кебек киңәшләрен биреп тора. Һәм әлбәттә минем таянычым булган ирем һәм ике газиз балама. Алга таба да шулай матур иттереп, зур гаилә иттереп яшәргә язсын безгә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бик әйбәт чара булды бүген. Ай, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчыларыбыз, башваткыч уены бүгенгә дә тәмам булды. Минем сезгә бары тик бер генә теләгем, укытучылар. Катлаулы да, мактаулы да, шул исәптән иҗади һәм кызыклы эшегездә бары тик зурдан-зур уңышлар гына телибез. Киләсе башваткыч тапшыруында сезнең белән кабаттан очрашулар насыйп булсын. Исән сау булыгыз, сау сәламәт яшәгез дип, һәммә барчагыз белән дә сау булышам тамашачылар.